Тормыштагы иң зур авырлык ул якын кешеңне югалту. Бер ел элек, 26 ноябрь көнне күңелләребезне яралап, иң кадерле, газиз кешебез Шәүкәт Исхак улы Күзәевне мәңгелеккә озаттык. Дип башлаган мәрхүмебез истәлегенә хәтер хатын тормыш иптәше Алсу Софиулловна. Дистәләгән еллар гомеребезне иңгә-иң куеп, тигез гомер итеп, тормыш авырлыкларында бер-беребезгә терәк булып, авырын җиңеллек белән бергә үткәреп, куанып яшәп ятканда, җир күген минем өчен кара болыт каплады. Яраткан кешем мине калдырып, бакыйлыкка күчте. Бу юлларны тыныч кына яза алмыйм. Бугазга тыйыр килеп тыгыла. Хәзер үземә Аллаһыдан сабырлыклар сорап, аның рухына дугалар кылып, яшисе генә калды. Адам баласына бу дөньяны 3 көнлек дөнья дип әйтәләр иш. Дөресе дә шулай килеп чыга. Тормыш җиген тартып бара-бара, гомер уртасына да килеп җиткәнбез. Үткән гомереңнең артына борылып карыйсың да, үткән вакытларыңны сагынып куясың, мәгәр авыр булса да. Икебез дә тырышып эшләдек, эшебездә мактаулы булдык, йорт җирләребезне төзедек. Эш эшләсәк, бергә киңәшләшеп, тактаның бер башыннан мин тотсам, икенче башыннан ул тота иде. Балалар үстердек, тормыш ваклыкларына бирешмәдек, ике арада чыккан низакларны тышка чыгармадык, серләребез уртак иде. Авылдашларыбыз алдында йөзебез ак булды. Туганнар, күрше-күлән белән әйбәт яшәдек. Балаларны да башлы күзле итеп чыгардык. Хәзерге көндә улым, килен, кызым, киявем һәм 4 оныгым белән яшәп ятам. Ярый әле янымда алар бар. Шәүкәтем бик сагындыра шул ичмасам. Төшләремә дә керми, төшләремдә күрсәм дә әзрәк юаныр идем әле. Урыны тыныштыр күрәсең. Ошбу язмам аның рухына дуга булып барып ирешсә иде. Башкаларга да гыйбрәт булсын дип язам, язарга авыр булса да. Исән вакытта бер-берегезнең кадерен белегез. Канатларың кайрылса, шуннан соң үткән гомереңнең ничек үткәнен күз алдыңнан үткәрә башлыйсың. Аллаһка шөкер, начар яшәмәдек. Шуның өчендер, бер күңелдән чыгарып булмый аларны. Үткәннәр күз алдыннан китми, йөрәк сыкрый, бик сагындыра. Көтмәгәндә өстебезгә ишелеп төшкән кайгының авырлыгын берни белән дә чагыштырып та җиңеләйтеп тә була торган түгел. Эшәр чәемнең тәме, дөньяның яме, яшәешемнең кызыгы югалды. Бик сагынам мин яраткан кешемне. Йөрәк кабул итми син юклыкны, иртәләрен куркып уянам. Бергә булган рәхәт вакытларны искә алып кат-кат уйланам. Акыл аңлый, инде синең кабат кайтмасыңны ул да төшенә. Хәлләремнән сорап, төннәремдә син керәсең минем төшемә. Иртәләрен килеп кояш чыга, көннәр, айлар шулай ярала. Ялгыз башка төрле уйлар килеп, хатирәләр кабат яңара. Моңсуланып калды гармуныңда, ул да сагынадыр хуҗасын. Ышанасы килми, гармунның да кем уйлаган болай буласын. Кем уйлаган, уйнап торган җирдән тынып калыр диеп бер көнне. Бу югалту ай-хай авыр булды, тулкынландырды ул һәркемне. Йөрәк кабул итми син юклыкны, ышанмый да әле күңелем. Юатмагыз, аңламыйсыз әле сагынмыйча аны, җирдә яшәү мөмкин түгелен. Мәрхүм милләттәшебез Шәүкәт Исхак улы Күзәевнең истәлегенә алдагы җыр яңгырый. Düşlerime Görəli bir Hallərimini Biləli bir Sinin jılı kuşağına Muhtaç şağım Bergelene izgelene Yetimi canım
taşlar işeler gök Barar yolum Kiseler gök Bäxit düyüp aldanımın Barır eşe Kıtkarmışım bul el deyip Sina deşen Kaynar utayanam Bozlu suda kalan Ni halitim miken Ni şekütim miken Tırmış dulkınlarım Min bit yağızdırma Zinhar adaştırma Ni halitim miken Ni şekütim miken Tırmış dulkınlarım Ni halitim miken Ni şekütim miken Tırmış dulkınlarım Kaygı ağaç başından түгел, adam başından yeriydiler. Bu yıllarını okugan bir gene kişi de kaygı hasretsiz түгелдер. Kimdir eli яңа гына, kimdir элегрәк yakınların югалтқан, kimningdir yakını ağır halda. Bu yıl Яңа Терешка авылында яшәп килүче Күзәевлар гаиләсенә дә бик зур кайгы хәсрәт алып килде. Кеше гомеренең иң авыр мизгелләреннән берсе Газиз әтиемне югалтты. Bu турыда күпме генә уйламаска тырышсак та, без дә язмыштан уза алмадык. Көтмәгәндә өстебезгә ишелеп төшкән кайгының авырлыгын берни белән чагыштырып та, берничек җиңеләйтеп тә була торган түгел. Дип дәвам итәләр Күзәев Шәүкәт Исхак улы истәлегенә хәтер хатын, улы Фәнис, килене Гөлшат, оныклары Мәрьям һәм Кәрим, кызы Фәния, кияве Мансур, оныклары Илнара һәм Илнур, кыдагылары Махмуд Султанович һәм Руфия Мукаддасовна, Наил Фатихович һәм Иркә Загидулловна, абысы Равил Исхакович, Яңа Терешка, Югары Терешка, Кирюшкина, Екатеринбург, Новоспасскайдан килгән әрнүле, сагышлы, юксыну белән тулган хатны укып китәм. Яраткан әтиебез, хөрмәтле кодабыз, сөекле энем, һәр кеше белән уртак тел таба ала торган, ачык һәм ихлас күңелле, искиткеч юмарт, сабыр, акыллы ир-ат иде. Инде кабат җиргә ап-пак карлар яуганда, тәрәзәбезгә берәр бөртек кунса да, бәлки әткәйдән сәламдыр дип кабул итәбез. Сөеклебез 8 ел буена Ишан бабай зияратын карап, гел пөхтә итеп тотырга ашыкты. Бер генә дә аның үләсе килмәде бит. Алга шул кадәр ниятләр кырып, күпме уйлар белән яшәде. Балаларым, оныкларым дип ахталып җан атты. Әнкәй белән дә алар гөр килеп, пар күгәрченнәр сыман яшәделәр. Шуңа да без башлап үзебездән күбрәк әнкәй өчен борчылдык. Әмма калганнар тора ул, киткәннәр генә кире кайтмыш ул. Узган сайын синең зиратыңа карап сәлам бирәбез. Җавабын искән җилдән, ягымлы елмайган кояш нурыннан һәм кергән төшләребездән көтәбез. Барыбыз да бер көн анда булачакбыз. Тик син бугын әткәй җитешмисең. Соңгы юлга узатырга килгән, безнең кайгыны уртаклашырга теләгән, матди һәм рухи ярдәм күрсәткән һәр кешегә аерым-аерым ихлас рәхмәтебезне җиткерәбез. Дуслар, сыйныфташлар, авылдашлар, күршеләр, туганнарыбыз, җитәкчеләр һәм хезмәттәшләренең янәшәдә булуларына әти дә безнең шикелле үк шатлангандыр. Чөнки ул гомере буе кешеләр арасында булды. Кешеләрне яратты, аңа тартылалар, киңәшкә киләләр иде. Безнең йорттан бер кайчанда кеше өзелмәде. Бер ел вакыт узып, яралар аз гына булса да, тартылса да, барыбер өзәк өзелә. Жанга әткәй җитми. Зәңгәр күкләр аша әтиемнең тавышларын гүя ишетәм. Әкрен генә килеп керер төсле, газиз кешем бер көн ишектән. Әйтә төсле, кызым, изаланма, көтмә инде мине яңадан. Ничек көтмә, яши алырмынмы? Бу тормышта башка анардан. Чәчләремне сыйпап үткән төсле, җылы тынын булдым тойгандай. Кул сузымы гына ара иде, барып җитеп сиңа булмады. Кагыласым килде кулларыңа һәм җылыңны тоеп дәшәсе. Әй әтием, шул кадәрле авыр бу дөньяда синсез диясе. Бик дә
faziletli balaydın diye yazmış mısın әллә көнләште? Gözlerime atlap kırı bilen sağış, kaygı uşuğa bileşti. Bu dünyada biz bit konak kına, şulay diler meni yuvatıp. Ул кешеләр белмим икән әллә мин туймадым аны яратып. Әтиемне югалтуым белән килешәлмим, гел дә аңлагыз. Бик сагынам газиз әтиемне, кайта диеп мине алдагыз. Алдасагыз, бәлкем җиңел булыр. Мин көтәрмен аны зарыгып. Нигә киттең, әти? Ник ташладың бу дөньяны бигрәк ашыгып? Көтәр идем, салкын төннәремдә керфегемне хәтта какмыйча. Кайта диеп сине әйтсә берсе, ишегемә бикләр салмыйча. Шәүкәт Исхак улы Күзәевнең ятар урыны Гөлбакча, керәсе урыны җәннәт булсын. Мәрхүмә милләттәшебез өчен алдагы җырда дуга булып яңгырасын. Senin suret mine yaşayan eyne türlerine etliye elengen unutmayız seni eti bağırın sen yaşaysın bizne yürek türünde yazmadı şul gımır bu yılların şah etti diye üzülüp de şerge ettiler birlikte bekettiler dünyada rahat yaşarga isketişe ekken her bir süze her gemelin bulgan izgelik tırmıştan şul bigrek yaşlık gittin işleriydin gımırda küpmeyi gelin yazmadı şul gımır bu yılların şah etti diye üzülüp de şerge ettiler birlikte bekettiler etti bilen dünyada rahat yaşarga anıkların üsüp gile etiyim oğlum bigreksin uşağın devettiğin gibi kin küngelle merhametli bulsan ide bağlam yazmadı şul gımır bu yılların şah etti diye üzülüp de şerge
dünyada rahat yaşarıga Akti bulsa dünyada rahat yaşarıga